Әссәләмәгаләйкүм, кадерле дусларым! Сезнең барыгызның да зур үскәч кем булып эшлиячәгегез турында хыялланганыгыз бардыр. Ә бу хыялларыгыз чынга ашсын өчен без сезне һөнәрләр дөньясы белән таныштырырбыз. Сезнең белән мин, Айгөл Миндиярова, һәм без Хозур ТВ телеканалында һөнәрләр тапшыруын башлыйбыз. Бүген без сезне флорист эшчәнлеге белән таныштырырбыз. Башлыйбызмы, дусларым? Иншаллаһ, башлыйбыз! Флорист чәчәкләр файдаланып бүлмәләрне бизәүче һәм чәчәк бәйләмнәре ясаучы кеше. Латин телендә флора сүзе үсемлекләр дөньясын аңлата. Флорист чәчәкләр кибетендә, чәчәкләр остаханәсендә эшли. Ул үз эше өчен тере чәчәкләрдән дә, киптерелгәннәреннән дә файдалана ала. Якыннарыбызны шатландырыр өчен чәчәк бәйләме алабыз дип кибеткә керсәк, безне анда флорист каршы алачак һәм әзер чәчәк бәйләмнәрен күрсәтәчәк. Теләгебез булса, без ошаткан чәчәкләрдән дә яңа композиция ясарга мөмкин. Флорист Аллаһ тудырган матурлыкны безгә күрсәтүче кеше ул, дусларым. Флорист чәчәкләр телен аңлаучы кеше. Шуңа ул кайсы чәчәкнең кайсы белән дус булуын да белә. Аларның үзара мөнәсәбәтләрен тоя. Ул тудырган чәчәк бәйләмнәре шуңа да хуш исле була, сөендереп үк тора. Әйдәгез әле, без дә чәчәк бәйләмнәре ясап карыйк. Дусларым, мин сезне хәзер чын флорист белән мастер-класска чакырам. Киттекме? Киттек! Дуслар, менә инде без сезнең белән чәчәкләр эшханәсенә килдек. Ә, минем янәшәмдә Диләрә апагыз Гафиятуллина. Диләрә, саумысыз? Хәерле көннәр! Без бүген сезнең белән нәрсәләр эшләячәкбез? Бүген без сезнең белән чәчәкләрдән композиция җыячакбыз. Бик яхшы. Аның өчен инде безгә нәрсәләр кирәк була? Безгә иң беренчедән оазис кирәк булачак. Ул флористлар куллана торган махсус губка. Без аны алдан ук су өстенә утыртабыз. Ул әлегә су ала торыр. Шуннан тыш безгә чәчәкләр кирәк булачак. Монда ике төрле эустома чәчәге, эвкалипт ботаклары һәм фисташка яфраклары. Әйе. Седум ботаклары, аннан башка безгә төрле упаковка кирәк булачак, пленкалар, төрле төсләрдә һәм тасмалар. Бик яхшы. Алайса, без башлыйбыз? Әйе. Без э, оазисны инде су өстенә утырттык. Болай батырырга ярамый? Юк, батырырга ярамый. Ул әзрәк э, әзрәк көтсәк, ул суны үз эченә ала да, аннары аны кулланырга була. Без аны батырсак, анда буш урыннар кала, су эләкмәгән урыннар кала. Һәм анда чәчәкләр эләксә, алар инде су эчә алмый. Ага, кранга да куерга ярамый. Юк, әйе. Кран астына да куерга ярамый, шулай су өстенә куябыз да әзрәк көтәбез. Менә ул әзер дә. Әзрәк күтәреп торабыз да, аннары пленка өстенә утыртабыз. Хәзер э, ул безнең өчен әзрәк биегрәк, без өстән аны кисеп алабыз. Җиңелчә генә киселә, шулай бит? Әйе, ул йомшак, тотып карый аласыз. Шундый йомшак. Уйнарга да була. Һәм хәзер э, без менә бу э, пленканы күтәртәбез дә э, махсус скотч белән я гади скотч белән аны чорнарга кирәк. Тотып торабыз. Диләрә, флорист булыр өчен инде нинди сыйфатлар булырга тиеш ул менә? Мин гомумән белемем буенча рәсем укытучысы һәм укуында алган бөтен белемнәр хәзер флорист эшендә дә кирәкле. Ул төсләрне яхшы белү, аларны чагыштыру һәм ничек бер-берсе белән катнашканын белергә кирәк. Ул композиция белемнәре булды. Хәзер кырыйда булган пленкаларны кисеп алабыз, турайтабыз. Шулай ук ул чәчәкләрне ничек саклау, аларны ничек карау, ничек композицияләргә җыю, аларсын барысын да белергә кирәк. Ага, бик яхшы. Хәзер инде без ни эшлибез? Хәзер без бу әйберләрне яшерергә тиеш. Әйе, һәм без мондый пленкалар кулланабыз. Бик матур пленкалар бу. Уртага утыртабыз да. Аларны күтәреп торабыз. Мин Университетта укыганда икенче курста флористлыкка укып чыккан идем, курслар бетереп. Һәм шул вакыттан ук эшли башладым да. Хәзрәк барам. Шул вакыттан эшли башладым да, шулай ул минем төп һөнәрем булып куйды. Хәзер инде 8 ел була мин флорист булып эшләгәнемә. 8 ел. Димәк, сезгә ошый инде, шулай бит? Әйе, әлбәттә. Аның кире яклары да бардыр инде, шулай бит? Мин флорист дигәч, кешеләр үзенә шундый матур-матур рәсемнәр күз алдына китерәләр. Мин көне буе утырып, чәчәкләр иснәп утырам кебек. Тик ул эшнең бүтән ягы да бар, әлбәттә, һәр эшнең кебек. Ул иң беренчедән гел аякта басып торасыз. Әйе. Һәм букетлар төрле күләмдә, төрле размерда була. Аларны бик авыр букетлар булган да бар. Чәчәкләр күп булса. Шулай ук ул суыткыч белән эшләү, вазаларны җуу, чәчәкләр безгә, әйе, зур коробкалардан килә, аларны күтәреп күтәреп йөртергә кирәк. Дуслар, менә белеп торыгыз, менә шундый яклары да бар аның. Әзер торыгыз. Бик яхшы. Менә бантикны бәйләп куйдык. Әйе, хәзер монда артык кисәкләр булса, без аны кисергә инде. Әзрәк кисеп куябыз. Бик яхшы. Диләрә, менә чәчәкләр телен белер өчен ниләр белергә кирәк ул? Хәзерге вакытта алай чәчәкләр телен һәм сынамышларга ышану бик таралмаган. Күбрәк модага карап, трендларны белү, хәзер нинди төсләр, нинди чәчәкләр модада икәнен. Стиль, шулай бит мода хәзер. Шуларны белергә кирәк. Хәзер без бу оазиска чәчәкләр утырта башлыйбыз. Безнең чәчәкләр инде киселгән, алар әзрәк өстәлдә яткач, без аларны оазиска утыртканчы әзрәк кисеп җибәрергә тиеш. Чөнки алар кибәләр дә, ул кипкән урыннан инде э, су ала алмыйлар. Ага. Диләрә, менә карап торам да, менә шушы чәчәкләр, э, алар бит инде безнең илдә генә үсмиләр, шулай бит? Аларны сез э, үстерәсезме? Бәлки сез аларны алып кайтартасызмы? Ничегрәк ул? Флористлар гомумән чәчәкләр үстерми, без алардан композицияләр гына җыябыз. Хәзерге вакытта монда чит илдән килгән чәчәкләр дә бар, бездә үскән чәчәкләр дә бар. Мәсәлән, менә бу иустома, седум бездә үскән чәчәкләр. Иустоманың бу төре һәм эвкалипт, фисташка ботаклары, алар безгә Голландиядән аукционнан китертелгән чәчәкләр. Россиядә хәзер төрле төбәкләрдә дип әйтергә була инде чәчәкләр үстерәләр, ул күбрәк җылы якларда була. Ә күбесенчә чәчәкләр безгә кайтарылган Голландиядән. Голландиягә алар аукционга төрле-төрле илләрдән киләләр, Кениядән, Израильдән, Эквадордан һәм төрле-төрле Ә менә теләгебез булса, аларны монда үстереп буламы? Җылырак шәһәрләрдә яшәсәгез була, әлбәттә. Яхшы. Ох, шундый матур була бу безнең. Монысы нәрсә дип әйттегез әле? Монысы эвкалипт. Сез аның яфракларын тотып карасагыз һәм кулыгызны иснәсәгез, тәмле-тәмле ис чыга. Бик тәмле, дуслар. Без ботакларны, чәчәкләрне утырта башлыйбыз. Дуслар, менә сез дә үзегезнең якыннарыгызны сөендерәсегез килсә, чәчәкләр кибетенә килә аласыз. Монда инде сезгә әзер композицияләр күрсәтәчәкләр. Ә инде теләгегез булса, сезгә сез теләгән композицияне дә эшләргә мөмкиннәр. Шулай бит? Әйе, әлбәттә. Без гомумән чәчәк бәйләмнәрен, композицияләрне җыйганда кешеләрдән иң баштан ул кем өчен композиция дип сорыйбыз. Ул кеше нинди холыклы, кызу холыклымы, нечкәрәк, тынычрак кешеме? Мәсәлән, бу композицияне тынычрак кешегә бүләк итәргә була. Ул әйе шундый тыныч төсләрдә, йомшак төсләрдә дип әйтергә була инде. Ә кеше холкы буенча кызурак булса, аңа кызыл төсләр, әйе, контраст төсләр куллану яхшырак. Миңа белмим, миңа менә шушындый ошый. Дуслар, ә сезгә ниндиләр ошый? Кызураклармы, бәлки менә шушындый тынычрак композицияләрме? Бик яхшы, бик матур булды. Һәм без композицияне боргалап карарга тиеш. Бу якта чәчәкләр инде җитәрлек, бу якта әзрәк өстәргә була. Төрле яктан да матур булырга тиеш инде, шулай бит, Диләрә? Әйе, кайсы яктан карасак та композиция матур. Бер ягыннан гына матур торырга тиеш түгел, шулай бит? Әйе. Аңлашылды. Сез инде флорист эшен барыбер менә авыр эш дип саныйсызмы? Бәлки җиңел диепме, ничегрәк ул? Монда һәрбер эштә кебек авырлыклар да, җиңеллекләр дә бар. Тик, әйе, чәчәкләр белән эшләү ул шундый илһамландыра, шундый матур эш һәм аны бернинди дә тискәре яклар белән каплап булмый дип әйтергә була. Сез шулай итеп сез үзегезне дә сөендерәсез, башкаларны да сөендерәсез, шулай бит? Әйе. Һәм инде көненә ничә рәхмәт сүзе ишетәсездер. Әйе, әлбәттә. Дуслар, менә инде менә шушындый композиция безнең килеп чыкты. Диләрә, без сезгә бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Сезгә рәхмәт. Менә минем шушындый соравым бар. Менә шушы матур композицияне саклар өчен ниләр эшләргә кирәк? Менә бар бит инде без анда аспириннар да тутырабыз, шикәр дә салабыз. Бу инде дөрес нәрсәме ул? Без бу композицияне оазиска җыйган идек. Шуңа күрә чәчәкләрне аннан чыгарырга кирәк түгел. Без аны гади чүлмәк гөле кебек су гына сибергә тиеш. Әзрәк чәчәкләрне ачасыз да уртага су саласыз. Бу оазис размерына ярты стакан су җитәрлек була. 2-3 көнгә бер сипсәгез дә җитәрлек. Чәчәкләрне җылыту әйберләреннән ераграк, батареялардан ераграк һәм кояш яктылыгыннан ераграк тотырга кирәк. Шулай ук чәчәкләрне өстәлгә куйсагыз, аларны әле генә киселгән фруктлардан ераграк куярга кирәк. Чөнки фруктлар чыгарган этилен газы чәчәкләр өчен зарарлы. Без букет турында сөйләшәбез икән, аны суга утыртырга кирәк. Ул суга бер нәрсә дә өстәмәсәгез хәерлерәк. Суны ешрак алмаштырып, вазаны жусагыз, ул суда микроблар барлыкка килми дә, ул чәчәкләр озаграк тора. Ләкин без анда төрле аспирин, шикәр я төрле әйберләр салсак, ул файдалы булмаска мөмкин. Флористлар Күп вакытта чәчәкләр белән махсус э, порошок бирәләр. Ул кризал дип атала. Аны салсагыз була. Ул э, судагы бактерияләрне э, бетерә. Бетерә. Ярый, бик яхшы. Димәк, аспирин да, шикәр дә салырга кирәк түгел. Шулай бит? Юк, чиста салкын су булса бик яхшы. Ярый, рәхмәт сезгә, Диләрә, бик зур итеп. Ә инде менә шушы матур композиция безне сөендерер әле. Флорист һөнәре бик нык бакчачы эшен хәтерләтә. Ул да үз көнен үсемлекләр арасында уздыра бит. Флорист та, бакчачы да тирәлекне булдыра алганча бизи, яшеллекне һәм чәчәкләрне арттыра. Белгәнебезчә, үсемлекләр без сулый торган һаваның зур өлешен алып торган кислородны бүлеп чыгара икән. Ягъни, алар планетабызны чиста һавалы итеп саклый. Димәк, үсемлекләрне күпләп утыртучылар, аларны карап үстерүчеләр изге эш башкара. Ә җимеш агачлары утырту һәм ул агачның җимешләре белән башкаларны сыйлау аеруча саваплы эш. Аллаһ тудырган матурлыкны күреп, башкаларга да күрсәтеп яши белик, дуслар. Чәчәкләрнең хуш исләрен исник, хозурланыйк. Һәм шушы гүзәллекне исраф итмәскә, сакларга өйрәник. Ә инде арагызда флорист булып эшләргә теләүчеләр булса, мин инде тагы да шат булырмын. Хәерле, матур көннәр сезгә, дусларым! Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү!